Хәерле кич, хөрмәтле әфәнделәр һәм туташлар. Сезнең каршыда күптән көтелгән вакыйга өр-яңа проект Тавыш һәм аның даими алып баручысы мин, Дмитрий э, Динар Нәгыев. Бүген шушы сәхнәдә татарның иң алдынгы алып баручылары үзләренә җырчылар сайлаячаклар һәм шулар белән бергә концерт турларына чыгып китәчәкләр. Ул остазларны берәм-берәм сәхнә түренә чакырабыз. Беренчесе, һәр кешегә таныш, бархатлы һәм академичный тавышы белән һәр кешенең йөрәгенә кергән Рәшит Сабиров. Сезнең алкышлар астында. Бар татар дөньясында шәп алып баручылар, Рәшит Сабировны гына юк алыштыручылар. Исәнмесез, кадерле дуслар, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Шушы залда Рәшит Сабировка шулпалы татар бәлеше пешереп ашатырдай берәр хатын-кыз бармы? Апа, җаным, Концерттан соң гримеркага керерсез әле. Туйдым кыздырылган күкәй ашап. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле Рәшит абый. Беренче остазыбыз үз урынын алды һәм сәхнәгә киләсе остаз чыгачак. Ул тормышында бер генә җырлаганы булмаса да, күпләргә пародия ясалган күренекле пародист. Аның исемен һәр кеше төгәл белә. Ул Ну, апаем, Рафис Фазылҗан дигән инде әйт инде. Рафис Фазылҗан, сезнең алкышлар астында. Ну, Парадис, Рафис Фазылҗан шулай каршы алырга кирәкме инде? Юк, юк, алай кирәк түгел. Здравствуйте. Йолдызыгыз килде, каршы алыгыз. Кая утырырга кирәк монда? Кара, Рәшит абый түгелмесең бу? Рәшит Сабиров. Ичмасам, халык каршында мине беләм дип әйтмә инде. Ярар инде. Можнымы, можно, можно, можнымы? Мөмкин. Рәшит абый, хәлләр ничек? Нәрсә карап утырасың анда? Менә күреп торасың, татар эстрадасын җен чүп басты. Дөрес. Мин дә үз төркемемә туры сүзле, кыю фикерле җырчылар алып, гастрольгә чыгып китмәкчемен. Филармонияне һәм Татарстан культурасын күтәрергә кирәк. Алдан колготкины күтәрергә кирәк. Аннан соң филармонияне күтәрербез ә беренчек. Син менә бик дөрес әйтәсең. Хәзер сәләтсез язучы, талантсыз артист, көйсез, моңсыз җырчы белән дөнья басты. Кемгә төкермә, җырчыга барып тия, эткә таяк ыргытам дисәң, автор башкаручыга барып тия. Дөрес. Мин үзем дә буш ятмыйм, менә ком театры ачтым әле. Ком театры. Ком. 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 Нәрсә, Рафис, Страуска атланып, Артистларга пародия ясап кеше көлдерә алмагач, ком театры ачтың мәллә? Ачмассың, комың коела башлагач. Менә озакламый үзең дә ачырсың әле. Ул ком чәчеп кенә акча эшләп булмый икән. Артистлар җыям да чыгып китәм гастрольгә. Карале, синең дикцияң әллә кем түгел бит, бер сүзең аңлашылмый. Зато тавышым матур. Речьтә карап, помадам сөртелмәгәнме? Юк, син помада сылап, хатын-кыз киеме киеп ник килдең? Соң миңа бит сыер савучы Оркыя булып килергә куштылар. Аннан соң Пелагеяга да ошаганың диләр. Ярар, Оркыямы, Айгыр Мәрьямеме үзең беләсең. Беләм. Тик бу Тавыш исемле тапшыру. Ие. Без монда җырчылар сайлыйбыз, монда халык ял итәргә килгән. Син үзең кайда ял итәргә яратасың? И, мин кайда жатам, шунда жаратам инде. Артык сайланып тормыйм. Кая моның алып баручысы? Дәвам итик тапшыруны. Кая ул теге сасы көзән баласы? Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Бу ике тел бетен тыңлап утырганыгыз өчен. Ә сәхнәгә тагын бер остаз чыгарга әзер. Ул мәзәкләргә һәм фатирга бик бай. Аның исем Рәшит Шамкай. Сезнең алкышлар астында. Син кем булып тудың, туган? мишәр булып туган. Тел очымда йомры сүзләр сезгә сөйләми торган. Мин сүлим, сүлим генә, мин бары шаярткан булам. Сезгә кызык булсын өчен көлке тараткан булам. Кай, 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 мин шамкай. Ләкин тегел, ләкин тегел, Габдулла Тукай. Кай, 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 мин шамкай. Ләкин тегел, ләкин тегел, Габдулла Тукай. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Абыйлар, апалар, энеләр, сеңелләр, әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, чордашлар, кордашлар, классташлар, якташлар, шәҗәрәшләр, алкаш, астагфирулла. Кем күп сөйләшә, шул тотлыга диләр, дуслар, саташа диләр, бутала диләр. Хәерле кич, барыгызга да хәерле безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз. Менә беләсезме, шул рәхмәт, рәхмәт, сеңде, значит, сеңде. Минем әйтәсе килә, шул тавыш проектында без бик күп сәхнәләрне тутырган җырчыларны Аерып, яхшыларын сайлап алып, җыен Әтрәгәләм, Шелуха, Шоблы. Итме? Аларын җыеп, сайлап, аерып үзебезгә группа җыймакчы булабыз. Шуңа күрә барыгыз да курыкмыйча кул чабып утырыгыз. Утыр инде, утыр. Ришт абый, үз көлгәнеңә үзең сөенеп йөрмә, утыр әле. Кая ул теге күзлекле Шрек? Шулай итеп, дуслар, безнең остазларыбыз әзер һәм сәхнә түренә берәм-берәм безнең конкурсантларыбыз чыгар. Инде беренче конкурсант чыгарга әзер. Карагыз әле, моның борыны тыгылганмы соң? Көчкә сөйләшә бит, моңа, моңа гына килеп тора. Сезнең алкышлар астында беренче конкурсантка кызыбыз. Поехали. Балалар да килә икән. Ачу килә, министрлар урласалар, чиновниклар юкка акча сорасалар, ачу килә, юлда акча таласалар, бер сәбәпсез зарплата арттырсалар. Ачу килә, налогларны үстерсәләр, ачу килә, бәяләрдә сикерсәләр, ачу килә, килмешәкләр ник киләләр зинданнарда, гаепсезләр тилмерәләр. Афәрин, афәрин. Минем дә ачуым килә. Ачуым килә, башым пеште бит бу шапка белән. Кызу бит. Афәрин, молодец, кызым. Менә шундый туры сүзле яшьләр кирәк эстрадабызда. Үз төркемемә алам, үстерәм. Рәхмәт. Ә мин алмыйм. Минем дә ачу килә. Яңа елдан соң квартплатаны тагын арттырдылар. Сат бер-ике квартираңны мактанып утырасың. Мин аны эшләп алган квартирлар ул. Кая ул теге имән чикләвеге? Мин монда. Дурак, куркыттың бит. Чүт Шулай күкрәгем торып, дуслар. шартламады. Шулай итеп, Рәшит Сабиров үзенә җырчы сайлады һәм инде сәхнәгә чыгачак конкурсантларыбызны кем сайлар? Юк, моның борыны точно тыгылган бит. Кулҗаулык булса да бирегез әле шуңа, ә? Шулай итеп, киләсе конкурсантларыбыз сәхнә түрендә. Поехали! Кул чабыгыз, дуслар! Кузнечик алда барма хатыннар эләктерә сине хәзер. Сикереп җырлый торган җыр. Эй, болар башлар, дуэтка кермәм, җәме. Утыр инде, Рафис, хәзер җырлыйлар. Ришт абый, мин дә биим әле. Тагын 23 тапкыр сикерәбез. Кул чабыгыз, мишәр дуслар! Кызганычка каршы, сезгә бирелгән ике минут тәмам. Ә сез, хөрмәтле тамашачылар, сәхнәдә тяжеловесный көнгерәләрнең сикергәнен карап үттегез. Кем боларны сайлый? Рәхмәт. Карагыз әле, мин боларны танымадым. Болар соң Латыйповлармы? Рафаэль мыек җибәргән гитарда уйнарга өйрәнгән. Алар түгелмени? Курыкмагыз, бу ике йырчыны мин үземнең группага алам. Беренчедән алар мишәрләр. Безнең мишәр ул башлый гына алмый, бер башласа туктый алмый. Молодцы, үземнең группага язам. Югалмагыз, бергә бер группада йөрибез. Юк, Алсу Әбелханова белән Ринат Гәрәймени. Җанымны җырла әле. Хәзер җырлыйм. Тор әле. Аңладым. Шулай итеп, Рәшит абый Шамкай да җырчылы булды. Ә инде сәхнә түренә тагын бер конкурсанткабыз чыгырга атлыгып тора. Нафтизин булса да бирегез әле шуңа, ә? Ник интектерәсез аны? Тагын бер алкышлап алыгыз, чөнки сәхнәдә мөлаем, чибәр конкурсантка кызыбыз. Поехали! Постоянно гастрольдә мин ел буе юлда йөрим. Урыс көенә әвәләп әче шигырьләр сөйлим. Кырыклы тактадан түгел, гәүдәм матур, сөйкемле. Сайлагыз мине, җырларым үткен чалгы шикелле. Булмый инде булмагач, әрсез булып тумагач, ничек булсын бу заманда, кесәңдә җил уйнагач. Булмый инде булмагач, намусыңнан узмагач, түрә булган бер әзидә йонлы кулын сузмагач. Гафу итегез. Менә бу кара чәчле, салкын карашлы ханым бик охшады. Өчпочмак та пешерә белсә, бик уңай булыр иде гастрольдә. Карале, син дә Рәшит, мин дә Рәшит, адаш. Борынга шырпы кадаш. Миңа да ошады, нишләргә? Ә миңа ыштан ошады. Ыштанын мин алыйм әле, җәме. Алырсың. Ярар. Ярар, тагы син ыштанын алырсың, мин йырчысын алам, үзебезнең мишәр. Молодец, булдыра. Монда мин җырчылар тыңлап туйдым, мин җырда әллә нәрсә разбираться итмим, мин индийский җырны гына җырлыйм. Иә. Шуңа күрә берәр мәзәк сөйлим бу хәтле халык җыелгач. Сөйлә әле, Рәшит абый, берәрне. Башлады. Мин сезгә, дуслар, зебра турында сөйләп җибәрәм. Зебра ул Африкада яши инде, теге полосалы хайван бар бит. Ие. Ә, шунда яшәп ята, бер аңгырасы безнең якка килеп чыккан. Авыл җиренә килеп чыккан, караса, тегендә бер сарык тора икән. Бәгъ! Син монда ни эшлисең дип сораган зебра. Сарык әйттерде, мин монда хуҗага йон бирәм, значит, ит бирәм дигән. Ә читтәрәк тора икән, тегендә сыер күшәп тора икән. Ә сез монда ни эшлисез дип сораган зебра. Тегесе әйткән, мин монда хуҗага сөт бирәм, ит бирәм, бозау бирәм дип әйтә ди. Әйе, ә тегендә уртадарак огромный үгез басып тора. Бөтен нәрсәсе зур тегенең. Зебра почтительный гына расстояниега килеп, ә сез монда ни эшлисез дип әйтә ди. Ә үгез яңадан, Әйт инде. пижамыңны сал, хәзер күрсәтәм дип әйтә ди. Ой, көлдердек, Рәшит абый. Моны бер дә сөйләгәнең юк, тагын бер сөйләрсең әле, җәме. Бер культура булмады икегездә дә. Позор! Рәшит абый, бер сорау бирсәң ярыймы? Ул кашыңны гел тарап торасың син. Бетләдеме әллә ул синең? Үземнекеләр коелып бетте инде минем, монысы протез кашлар. Имидж шул бит минем, имидж. Кая ул теге Дилдрут 6-га 9, ә? Бәйге кызганнан кыза бара һәм күреп торасыз, бары тик Рафис Фазылҗан гына җырчысыз калып тора. Ләкин сәхнәгә тагын бер конкурсантыбыз инде чыгарга әзер. Лысый башка, дай пирожка. Өчпочмак та булмас микән? Чыккач бирермен. Ә сәхнә түрендә Сәкинә түти сезнең алкышлар астында. Китә яшьләр, китә яшьләр, китә яшьләр калага. Гашыйк булдым бер Марига, китәм яшькәр Аллага. Их, каен ул, каен ул, каен урман саен ул. Гармунда уйнаучы егет минем җаным каем ул. көен. Үзебезнекен, татарныкын куш. Афарин, Рафис. Рәхмәт. Менә бу хатын-кыз киеме кигән мужикны ал да, бик пар күренәсез. Алам, алам. Тик хатын-кыз мыеклы булмый ул. Мин аның мыегын щипалка белән җылкыйм. Рәшит абый, йоклап утырма инде. Огромный үгез тегендә басып тора. Рәшит, сөйләдең, Рәшит абый, утыр. Ул үгезеңне суеп ашадык инде. Ник чакырдыгыз мине бу өч тиенлек тапшыруыгызга, ә? Әле сиңа да бер сүз әйтәсем килә. У кого четыре глаза, тут похож на водолаза. Аквалангист. Әйтегез әле, карамасын миңа, пеләшек күземне чагылдыра бит. Утыр инде. Син, птеродактиль, табигать хатасы, эволюция табышмагы. Тагын бер тапкыр авызыңны ачсаң, гәлүшеңә тончыгачаксың, аңладыңмы? Күрәсеңме, нинди матур сүзләр белә? Менә хәзер син мине үпкәләттең. Хатын-кыз күңелен алай рәнҗетергә ярамый. Мужик бит син! Точно мужик бит мин. Шулай итеп, дуслар, безнең бүгенге бәйге тәмам. Ә шушы тавыш азагында сәхнәдә легендар җырчы Хәмдүнә Тимергалиева. Поехали! Куе кашларыңны тарап, үгез сыман карыйсың. Гел бер төрле мәзәк сөйләп, халыкны алдалыйсың. Рәшит Шамкай сәхнәләрдә көлке капчыгын тутырып, керә халык күңеленә мишәр каймагы булып. Айгыр мәрҗәннәрең кайда, хәзер кемнән көләсең? Иншалла, колхозлар бетер, хәзер кемне сөйләрсең? Син дә, Рәшит, монда икән тавыш ярышларында. Гомергә бер җырламадың, ник утырасың монда, ә? Берәрсе бәлеш белән сыйламас микән? Бер яшьлектә, бер картлыкта, биеп җырлыйк әле. Җырламый түзеп буламы, күңелнең шундый мәле. Заманны да бер селкеттек, илебезнең сәхнәсен. Яңа буын үсеп җитте, хәзер алар эшләсен. Җырламый түзеп буламы, күңелнең шундый мәле. Киләсе очрашуларга тиклем. Әйдә, Рафис, кайтабыз. Мин сине мишәр булмасаң да яратам, Хәмдүш. Әйдә, концертка.